Тапшыруыбызны башлап барча тамашачыларны да сәламлыйбыз. Һәм экраннар алдына үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Мавлютова Равиля Равиловнаны чакырып алам. Күркәм юбилее белән чын күңелдән аны Самарадан улы Илдар, килене Лилия, балалары Илшат һәм Камилә, Тольяттидан кызы Рәйсә, кияве Айсә, балалары Алсу, Динара, Азалия, Самарадан кызы Гүзәл, кияве Рафаил, балалары Ләйсән һәм Камил котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан әнкәебез, рөхсәт итсине матур туган көнең белән тәбрик итәргә. Әниләрнең хакы бик олы. Без моны бер генә истән чыгармый яшибез. Бар кылган игелегең өчен рәхмәтләр әйтеп, алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Бу тормышта төрле чаклар була инде ул. Авыр мизгелләре дә, шатлыклары да. Тик әниебезнеке бер кайчан да авыр чагы юк сыман. Ул гомердә дә уфтанып, зарланып яшәгәне юк. Хәзер яшәүнең мәгънәсе оныкларын яратып үстерергә ярдәм итә. Оныклары да аны үлеп яраталар. Килен кияүләре өчен ул кайнана түгел, икенче әниләре була алды. Гел дус килеш, бик матур аралашып гомер кичерә. Инде әниебезнең пешергән тәмле ашлары, аның исе ерактан кунак табыны артыннан чакырган сыман була. Ул үз өендә кунаклар каршыларга да бик ярата. Туганнарыбыз да аңа килергә ашкынып торалар. Улы җанлы әнкәебез. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң кадерле кешебез, әниебезгә 65 яшь тула. Без сине сөеклебез туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, балаларың һәм оныкларың белән бергә матур итеп яшиек. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Раббым, әле озак еллар синең шат елмаюлы йөзеңне күреп, бәхетле булып гомер кичерик. Син янәшәбездә булганда тормышыбыз тулы мәгънәле, һәр көнебез бәхет белән тулы. Әниебезгә 65 тула, якты бәйрәме бүген. Я Ходаем, һәр вакытта кояшлы булсын күгең. Әни дигән исемеңне бар яклап та акладың. Гомер буе туры юлдан кеше булып атладың. Бала оныкларың өчен кызганмыйсың җаныңны. Мулдан бүләк итәсең син аңа иркә назыңны. Рәхмәт сиңа түбән генә, башыбызны иябез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кеше диябез. Хөрмәтле Равиля Равиловна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Алдагы җыр бары сезнең хөрмәткә генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Азмы күпме ел узган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып, ширегә бәләкәш туган. Башта тәпи юылган, аннан исем кушылган. Зур тормыштан атлый, инде юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәре китеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәре китеп силәр. Партбилет кулга алган, мәктәпкә ул юл салган. Күз ачып йомган арада бик күп дипломлы булган. Эшендә дә макталган, сынатмаган, данланган. Үзе дә сизмичә калган, бүген юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәле китеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәле китеп силәр.
Kuylarını zurlayız, oңышlarını hoplayız. Şın yürekten, saf көңілден birgeleşip kutlayız. Сиңа қарап туймыйбыз, шәпсин diye bayılıyız. Синең үшін бокалларны көтәрмичә куймыйбыз. Болдың синде юбиляр, агылсын мұңлық көйләр. Сандуғашлар ұтып алып, истәре китеп сөйләр. Болдың синде юбиляр, агылсын мұңлық көйләр. Sandığaçlar ıtıp alıp isteri gidip siler şu. Sıkı barışın көңілім менде Батыр юбилей bilen tebrik etем. Bir alkışlık hadi. Boldun sinde yubiler, ağılsın mımılık giyiler. Sandığaçlar ıtıp alıp isteri gidip siler. Boldun sinde yubiler, ağılsın mımılık giyiler. Sandığaçlar ıtıp alıp isteri gidip siler. Sandığaçlar